ошо авылда ветврач болуп эшлей. Өзүм декрет ялында. Авылда калуубуздун себеби икибиз де шаһарны үнө битирмейбиз, яратмайбыз деп айтабыз. Өзүбүзгө авылдагы менен тыныч турмуш, ошо авылдагы моторлук, барысы да рахат. Менә шуның өчен авылда калырга ойладык без. Авыл хавасы әйбәтрәк. Шәһәрдән караганда. Үзебез дә теге авылда туып үскәч, ниткәч гел теге авыл белән бәйле инде бүтән тормышыбыз, мал-туар арасында, шул әтиәннәр янында, якынрак булырга инде һәр вакытларга ярдәм итәргә. Шуңа күрә үзебез дә анда шәһәргә китеп йөрергә дип итмәдек инде. Икебезнең дә теге планда юк инде, нәрсәгә менә шул таныштып, кавышып йөри башлагач та инде барыбер теге өйләнешү турында фикер тугач та теге андый темаларга нитендек, тукталдык, икебез дә авылны сайладык инде. Шәһәр турында уйламадык та, дөресен әйткәндә. Авылда калгачтан инде әлбәттә мал-туарлар турында хыялланабыз инде. Әзмәскәнә үзебез дә балаларыбызга нәкъ шундый тормышны күрсәтәсебез килә. Әнидән калдым балакайым, аннары соң 7 яшьтә әйдә калгач, бара алмадым, мин мәктәпкә укый алмадым. Аннары соң инде әз булса да утауларга җирдек, әз булса да әбиләр апарды безне 10 баланы бик тырыштык будадык. Аннары соң икмәкләр җитә, борчаклар җитә, борчаклар чаптык, шалгым әйбәт ие, җылкыдык баштан борчак чаптым, бер кешедә калышмадым. Әтинең үткән чалгылар белән зур эшләдем инде, Аллага шөкер. Аннары урман кисәргә. Урман кисәргә бардык, Аллага шөкер, басулар биткәч, кушкыны бер дә курыкмадык. Басул әтием инде итне тигәрҗепкә бәйләп җибәрде, ашка салырга, кешеләрнеке дә булыр инде. Ашык булһа да ашык булмас. Ну суыклар үттүҗәк. Ну 2 ел бардык, ул саба баш истуганнарга, үзәкләргә үтте балакайым. Soğuklar, buranlar, barbar. Biz işledik Allah'a şükür, tırıştık. Tağı şergiyasını yeldip duram indi. Kanik şuyda astırga tiyiş, jenesi şaytıp, mecbur etip, sakal diyen kişi şunattan çırışıp. İndik atkazette şul mecbur etip koydu. Mine, sana bu nişke vargan kişiye, züklü eni kişilerge, gata bitirsin, atın aşağılı zegevletirsin. Bir ambarla, bir sarayı, şunda bütünley ızbır ettirir, atı aşaptırır stanukta, şaytıp yaşaydık. Медучилищені бітірдім де енді, башта санаторияда ішләдім, Зеленодольский обсерваторияда, аннары соң детский санаторияда. Аннан күйеуге шығып мында қайттым. Мында қайтканнан соң кебеше сайдығына медсестра айтып қойдылар, анда ішләдім. Аннары соң аннан фельдшер болып ішләдім 1-2 ел. Аннан соң яңадан шушы сайдық жоқ еді бізде, өзім сайдықны ашып, бірге айында ол советі білән. Аннары шында 27 ел ішләдім сайдықты заведующий болып, ақшам бері болып. Балаларны бек яратайдым.